Юллама белән Мөслим районына эшкә кайткан Халидә Уразаева район мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе, мәдәният йорты директоры, район мәдәният бүлеге мөдире булып эшли. Музыка мәктәбе директоры Ария Овчинникова белән 100 кешелек академик хор оештыра. Башлап җырлаучысы Халидә Уразаева булган хор үзешчән сәнгать коллективлары бәйгесендә җиңүче буларак 1973 елда Мәскәү Кремленең съездлар сараенда, 1977 елда Чехословакиянең 6 шәһәрендә, 55 шәһәрләрендә зур концертлар бирә. 40 елга якын мәдәният өлкәсендә эшләү дәверендә Халидә Уразаева Спиридонова күп смотр конкурсларда лауреат, дипломант исемнәренә лаек була. Халык аңа Мөслим Сандугачы дип исем бирә. Шагыйрь Марсель Гыймазетдинов һәм үзешчән композитор Зиннур Мөхәммәдинов аңа багышлап Халидә исемле җыр яза. Кешелекле аралашуда гади ярдәмчел була Халидә ханым. Халидә Уразаева белән башлыйбер, аңа менә 80 яшь тула, миңа киләсе елда 80 яшь, исән булсак, Алла бирсә. Мин аның җырлавын бик ярата торган идем. Бик матур җырлыйдыр, менә ишеттем дә телефоннан әйттеләр дә Халидәнең юбилеен керәләр дип килдем. Тагы бер мәртәбә җырларын тыңларга дип. Кичәдә Мөслим Сандугачы турында бик күп җылы истәлекләр яңартылды. Чарага килүчеләр Халидә Уразаева башкаруындагы җырларны язмаларда тыңлады. Татарстан телевидениесе архивыннан якташыбыз турында өзекләр карады. Үзешчәннәр аның репертуарындагы җырларны башкарды. Мин Халидә апаны 76 елдан бирле беләм. Мин Халидә апага инде бик нык рәхмәтле, чөнки үземнең сәхнәгә беренче адымнарымны мин аның кул астында башладым. Халидә Әхмәтзыя кызы бик күп мөслимлеләргә сәнгатькә юл ачкан кеше. 1978 елда урта мәктәпне тәмамлаган 13 егет һәм кызны җитәкләп диярлек Казан мәдәният институтына укырга керергә алып барып, алар имтихан биргәндә аналарча борчылып тора ул. Шул яшьләр арасында үзенең кызы Лилия дә була. Истәлек кичәсенә Лилия Федоровна энесе Сирень белән кайткан иде. Алар Халидә Уразаева Спиридонова турында якты истәлекләр саклаучы мөслимлеләргә рәхмәтләрен җиткерде. Хөрмәтле авылдашлар, безнең якташлар, без чыннан да үзебезнең тумышыбыз Мөслимдә булганга бик нык горурланабыз. Чөнки Мөслим елдан-ел үсә, матурая, ул кичкенә Швейцариягә әйләнеп бара. Анда хакимият башлыгы җитәкчесе, аның роле зур һәм шунда шушы райцентрда яшәүче барлык халыкның роле зур. Без чын күңелдән сөенәбез. Кичәдә халкыбызның Гөлҗамал җыры белән район үзешчәннәре хорын Мәскәү сәхнәсенә күтәрүгә лаеклы өлеш керткән якташыбыз истәлеген район үзәгенең бер урамына аның исемен биреп мәңгеләштерү турында тәкъдимнәр дә яңгырады. Мөнирә Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.